Вакытта бакчачыларның кызу эшкене. Алар хәзер яшәүчеләрне төрле яктан карыйлар, шибләрен утылар, пасынкаларын алалар. Алабыз бу помидорны, бу титамандыр дигән сортлы помидор. Менә ул асаны ботактан 2 ботак кына калдырдым. Ни өчен шулай эшләдем мен аларны? Чтобы алар бөтен кешен шушы 2 ботактагы чәчәкләргә кешен бирергә тиеш. Әгәр дә күп ботаклар булса, ул помидорлар өлгермәй, потому что бөтен кешне ботаклар ала, күбрәк ала. Һәр вакыт әгәр дә пасынкалар киләчәк ботаклар барга килсә, һәр вакыт эзергә кирәк. Һәр вакыт хәзерге вакытта менә минем алар менә хәзер чәчәктә уже помидорлар бар, уже тамырларыннан йомшартам. Аларга соларга яхшы була. И алар иркенләп үсәләр. Яхшы сортлы помидор алдым һәм беренче мәртәбә үстерәм киләсе елларда. Алла бирсә, гел шул помидорны үстерергә исәп. Менә үзегез карагыз. Кып-кышкыны помидор үзе кышкыны ниләре, чәчәкләре монда 100-дән артык. И самое главное, уже помидорлар. Менә ни хәтлек монда искиткеч помидорлар. Алар зурлар түгел. Ну уртанчы, но зато помидорлар һәрбер чәчәк помидор бирәчәк. Шундый сортлар бар, например, сепарамандар дигән бик яхшы сортлар. Ней һәр вакыт алар апеллини әйбәт булыр өчен, помидорлар күп булганы өчен мин иртән һәрбер помидорның таякларына сугып чыгам. Ул менә сугып чыккач, ул помидорлар лучше апелляция ителәр. И күп помидор була. Менә һәрбер помидорны менә әкертен генә, чтобы селкенсен и яхшы уңыш бирер өчен менә шушындый моны да эшләргә кирәк. Бакчачылар бик интегәләр. Җәйнең соңгы айларында уже помидорлар төрле һава торышлары аркасында авырый башлыйлар. Алар, значит, фитофтора дигән авыру бик каты кешеләрне интектерә. Менә мин уже 2нче ел шундый способ белән помидорларны эшлим. Алабыз, менә хәзер помидорны алабыз. Помидорга җирдән 3 сантиметр, 4 сантиметр биеклектә ботагын тишәбез без белән. Обязательно без белән, потому что бик каты ботагы. Помидорны тиштек тә biz белән, значит, җибәрәбез бакыр тимер чыбык. Бу бакыр тимер чыбык, во-первых, шундый действиесенең нигә помидорга. Ул тиз өлгертә помидорны. И ул үзегез беләсез, бакырда үзенә шундый свойствосы бар, фитофторага каршы килә. Менә мин, значит, тиштем һәм дугообразный ясыйбыз да җиргә куябыз. Шул вакытта сезнең помидорлар авырмаячак. Бу инде испытать иткән мин уже 2 ел применять итәм. Минем помидорлар берсе дә авыртмыйлар, яхшы уңыш бирәләр. Уен кораллары